Bugün bayram көне икәне сизелә, иртәдән үк Теннис академиясына кешеләр бик күп җыелган, ял көнен менә шулай күңел итеп үткәрәләр. Монда утырган һәр кеше үзен компьютер артында кебек хис итә. Сәхнәдә зур экран, анда корал тоткан кешеләр ярышалар. Бер уңышлы һөҗүм булды икән, монда утыручылар дәррәү килеп кул чаба башлый. Бирдә Counter-Strike уены бара. Гади генә әйтеп әйтсәк, соклану дигәнне аңлата. Бу киләчәк уеннар программасындагы тагын бер популяр фиджитал ярыш. Аны һәр укучы белә. Виртуаль турнир 1999 елда барлыкка килгән, узган елны яңартканнар. Заманча графиклар өстәлеп, кулланышка чыккан беренче көнлек Counter-Strike уены белән бер үк вакытта 2 миллионга якын кеше уйнаган. Сәхнәдә 5 кешедән торган 2 команда онлайн рәвештә ярыша. Экрандагы күренешләр бина эчендә бара. Фиджитал тамашаны балалар да, өлкәннәр дә бирелеп карый. Бик матур уеннар, безнең беренче мәртәбә түгел, монда күп мәртәбәләр булдым. Мин инде бик яшь кеше түгел, но балалар белән, алар бик современный, алар миңа аңлаталар, күбрәк учусь. Казаныбыз өчен бик горурланабыз. Бик тә мактаулы шәһәр, бик тә күңелле. Шулай алдагы көннәрдә шулай матур уеннар оештырып торсыннар. Дәвәти барып килдек инде, карар килгән дип. Алар белән килдек. Бу безнең будущее инде, бу уеннар дип әйтүгә мөмкин. Киләчәктә мондый уеннар булыр дип санабыз инде. Компьютер артындагы уеннар төгәлләнгәннән соң, нәкъ шунда утырган спортчылар менә шушы махсус киләнгән зур мәйданга чыгалар. Монда төрле каршылыклар куелган. Әлеге уенда без дә үзебезне сынап карарга булдык. Менә хәзерге вакытта безнең кулыбызда легендар Калашников автоматы. Мондагы уенның тәртибе шундый: бер раунд 3 минуттан тора. Шул вакыт içinde көндәшләрне юйтырга һәм төп максат менә әлеге объектка куелган шушы шартлаткычны табып, аны юк итү зарур. Не увидел, смотри, сейчас будет заход. Корал лазер ярдәмендә ата Россия, Кытай, Испания һәм Сербиядан җыелган киберспортчылар төз булларын испатлый. Физик әзерлек бик мөһим диләр. Я до этого занимался футболом. Киберспортка кадәр 7 ел футбол белән шөгыльләнгән идем. Андагы алымнар онытылган инде хәзер. 5 ел компьютерда утырам. Җиңел ярыш түгел. Утырып торганда кинәт кенә торып, корал белән йөгерә башлагач аякларга төшә. Шуңа күнекмәләр ясарга кирәк. Төп ярыштан тыш тамашачылар өчен берничә урында күңел ачу чаралар оештырганнар. Гаиләләр белән килүчеләр шактый. Компьютер уенында ир баш, хатын муен дигән сүз юк. Хотим выяснить отношения между... Менә ирем белән уйнап алырга уйладык әле. Гадәти тормышта тату гына яшибез инде, ә виртуаль киңлектә сүзгә килдек. Нәтиҗәдә мин җиңү яуладым, ирем миңа юл куйды. Без үзебезгә чынлап килдек әле монда, балаларга күрсәтергә дип. Үзебезгә кызык, балаларга да кызык. Counter-Strike'та җиңүчеләр 28 февральдә билгеле булачак. Иң тузатучылар ярышында приз фонды $500,000. Казанда узучы киләчәк уеннары 3 мартка кадәр дәвам итә. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.